Жәй ойлары бірге оқыған сыйныфташлар, түркімдәшләр очрашуы белән истәлекле. Күптән түгел Казан Төзелеш архитектура университетында 1972 елга чыгарылыш студентлары очрашты. Ярты гасырдан соң очрашкан төркемдәшләрнең бәхетле мизгелләрен Айзилә Батырханова да күреп кайтты. Әле кичә генә студент булып йөргән егет-кызлар бүген республикабыз үсеше өчен зур төзелешләрдә катнашып, дәрәҗәле исемнәр алган шәхесләр. Кулларына аттестат тотып, якты киләчәккә өмет белән карап, алар Татарстанның төрле районнарыннан, Россиянең төрле төбәкләреннән Казанга төзелеш институтына килә. Сәнәгать гражданлык төзелеше белгечлеген сайлап, бер дә ялгышмый. 1972 елда институтны яхшы билгеләргә тәмамлаганнан соң Россиянең төрле төбәкләренә эшкә китә. Аерылганда һәр 5 ел сайын очрашып торырга сүз бирә төркемдәшләр. 50 ел гомер мизгел эчендә узып та киткән. Yıllar bitmedi, en güzel yıllar. Birinci tepkor yaşlısınırlar, dünyaya çıkarlar. Müstakil yaşayı başlar Kazan'da. Hem okul bitirgeç birinci tepkor ılılar turmuşuna kirip gittiler tüzülüşte. Hazır şıraşkaş, birinciden nişkitebeytim, ezgiden mıngsu, özgergenler, kayberlerin tanıp da olmuyor. Biz yine tırışabız 5 yıl sayın şıraşırga, ama her vakti bit varsa da kila olmuyor. Biz de 34 kişi bitirgeni, hazırlığına bu yıl kitire 55-60 kişi. Bir kızık büyüklüğü dokulandıra turgan şıraşını bizden kitap alabız. Хәл-әхвәл белешеп, гаилә, балалар һәм оныклар турында сорашканнан соң, укыган елларда калган кызыклы хәлләрне искә төшерү башлана. Была такая история, когда наш институт, наш поток встречался в 1997 году, это нам было 25 лет встречи. Мы 1997 елда без төркемдәшләр белән 25 еллыкта очраштык. Студент чакта яшәгән тулай туракта күрешергә дип сүз куештык. Бер заман ни күрәбез, безнең янга өлкән абый-апалар килде. Эй, кычаклашалар, сөйләшәләр булар, сөйләр сүзләре бетми. Ә сез кемнәр дип сорау бирдек. Алар безгә җавап итеп, без моннан 50 ел элек уку йортын тәмамладык диләр. Безгә ул вакытта бу шундый ерак кебек тоелды. Эх, тә итмәде бу көн, килеп тә җитте. Төркемдәшләреңне исән сау килеш, шат йөзләрен күрү шул кадәр рәхәт. Сәнәгать гражданлык төзелеше белгечлеген алган студентларның күбесе КАМАЗ төзелешендә актив катнаша. Галина Сергеева да шундыйларның берсе. Төзелеш институтында ул үзенең булачак ире белән таныша, матур гаилә кора. Бу уку йортын сайлавыма, төзүче булганыма бер дә үкенмим ди. Ә менә Александр Полканов 1963 елда төзелеш институтына Коми Республикасы Ухта шәһәреннән килә. Ул вакытта дөрес юл сайлап Казан Төзелеш институтына укырга керүем белән мин шиксез бәхетле. Мин төзелеш буенча Россиянең кайсы шәһәрләрендә генә эшләмәдем. Казанда алган белем миңа һәр вакыт ярдәм итте. Казан дәүләт архитектура төзелеш университетының укыту һәм тәрбия эшләре буенча проректоры Ильфак Вильданов ярты гасырдан соң очрашкан студентларга университет аудиторияларына экскурсия ясады. Бу очрашуда мәңгелек дуслык билгесе итеп, һәркемгә футболка тапшырылды. Еллар агышы каягына илтмәсен, студент чакта бирелгән дуслык вәгъдәсе һәр вакыт аларның йөрәк түрендә. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.